Заманында Иске Кормаш авылы куәтле хуҗалыктан итепләнгән миллионер большевик колхозының үҙәге була. Табигать шарттары әллә ни иркәләмәһә, тиешле шарттар бирелеп, гитерлек көс түккәнлектән малсылык та, игенселек тә һәр саҡ алға бара. Авыл кешеләренең күбеһе үҫеш юлына баҫып, йәнтәйәгенең данын артырған хуҗалык ойошмаларында эшләй. Бәрәкәтле Иске Кормаш авылында республикабыҙҙа Паша Ангелина исемендәге призға иң беренсе лайыҡ булған данлыҡлы механизатор Мөнирә Шәйбәкованың, башҡорт балалар яҙыусыһы Әнисә Әхәмәтдинованың, Башҡортостандың атҡаҙанған медицина хеҙмәткәре Фина Нурмөхәмәтованың һәм башҡа тармаҡтарҙа үҙен лайыҡлы танытҡан шәхестәрҙең кендек ҡаны тамған. Бөгөн тормош программаһы Кушнаренко районы Иске Кормаш ауылында. Бу авылда бер бушлык та юк. Мында без даже яшьләр сораганда җир җиткерә алмыйбыз. Теләкләребез зур. Күбрәк ассортимент чыгарырга, тогы линиялар алырга. Бөтен гомерем шушы большевик колхозында, элекке большевик колхозында үтте. Минем өчен Иске Кормаш авылы. Иске Кормаш авылының халыклары бөтенесе дә якын һәм кадерле. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер шишмә бар, якын безнең авылга авыл. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңар күрә сөям җаным, тәнем белән. Бай табиғатлы боронғы авыл район үҙәге Кушнаренканан 7 саҡрым алыҫлыҡта ята. Төбәктең барлыҡҡа килеү тарихы ла үҙенсәлекле. Тарихчылар әйтүенчә, безнең авыл 1714 елда барлыкка килгән. Анырга Байтимиров Кормаш дигән кеше нигез салган. Әнвәр Әсфәндияровның китабында әйтелүенчә, бу кеше бу якларның урман күлле, шишмәле, уңдырышлы басулы, кырлар, урманнары булган өчен килеп урнашкан. Шул ук вакытларда Кушнаренко, әлеге Кушнаренко авылының Топорнино авылына да нигез салына. Чөнки монда Семен Топорнин дигән полковник Идел буе якларыннан бик күп халыкларны җыеп, урыс, хохол нәселеннән безнең якларга алып килеп урнаштырган. Чөнки ул Кушнаренко, әлеге Кушнаренко кырында үзенә имение алып, сатып алып, нигез салган. Шуңа күрәдер дә инде безнең Иске Кормаш авылы элегелектән урыс авыллары белән чолганып алынган. Шул урыс авыллары Софиевка, Андреевка, Тюркино, Надеждино, Сычева хәзерге вакытта юклар инде. Чөнки урыслар күбрәк шәһәргә тартылганнар. Ә безнең авылдан яңадан да күчеп чыккан авыллар бар. Безнең Иске Кормаш авыл биләмәсен 7 авыл берләштерә. Шушы авыл 7 авылда 1600 кеше яши, 726 хуҗалык. Республикада булган барлык милләтләрдә яши. Күбесенчә инде безнең татар, типтәр, башкортлар һәм калган милләтләр бар. Без шушы милләтләр инде алар үзара бик тату яшәп, барлык үзләренең националь праздникларында бергә катнашып яшиләр. Иске Кормашты баш ҡаланың ут күршеһе тиһәк арттырыу булмаҫ. Шуға ла был төбәктә борондан эшкә бөтмөр булдыҡлы кәсепсән халыҡ йәшәй. Бөгөн дә элекке йолаларға тоғры ҡала. Монда үз эшләренә бирелгән, талантлы, җигәрле кешеләр яши. Һәр берсенең үз эше бар. Кемдер терлек тотуны ярата, кемдер гармунда уйнап сәхнәдә чыгыш ясый, кемдер инде үзенең эшкуарлык эшен башлады. Күп кенә династиялар барлыкка килде. Тракторчы Сибаевлар, Курбановлар, Шайбаковлар, Фахрдиновлар, Нурмөхәмәтовлар, алар аталы-уллы механизаторлар, большевик колхозына күп дан китергән кешеләр. Алар арасында айырып әйтергә кирәк, Шайбаковлар династиясының дәвамчысы булган хатын-кыз тракторчыларыбызның берсе Мөнирә Габдулла кызы Шайбакова. Аның турында айрым әйтми мөмкин түгел, чөнки безнең Мөнирә апабыз 27-нче съездга делегат булып барган кеше. Шулай ул Паша Ангелина исемендәге призга лайык. Кушнаренко районында беренче
механизаторлардан буларак. Анан соң ул Башкортстан Республикасының атказанган механизаторы деген исемгә лаек. Бүтін гөмірім шушы большевик колхозында әлікіге большевик колхозында өтті. Мектепне бітерге шоферлыққа оқырға кеттім, шоферлықтан соң бітінді. Тракторда отырдым. Мына шушы ескі күрмашта менің өмірім, бүтін яшілігім шушылай үтіп кетті енді. Бұл ауылда бір бушыртта yok. Мында біз даже яшьләр сұрағанда жер жеткіре алмайбыз. Біздің ауылда бүгінгі күнне 80% яшьләр. Тормышын бүтін, бәхетле, мөхәббәтле итеп кору өчен кул көсен һәм күңел куәтен дә алгандар күп бул төбәктә. Үз тырышлыгы менән дөнья көткән, лаеклы балалар үстергән Хуклангыз пардар Кушнаренко районы Иске Кормаш авылы кыты. Бүгінгі күндә мен Иске Кормаш авылының балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Балалар белән эшләү миңа бик ошый. Бәләкәй чагымнан балалар белән оралашырга яратам. Шуңа күрә дә үземдә дә балалар күптер дип уйлыйм. Бергә бүтән койгы хәсрәтендә бергә сөйләшеп, бер-беребез белән уртаклашып, бергә шушыларны җырып чыгабыз. Зур кызыбыз Диана бию коллективына, улыбыз да Вильмер бию коллективында катнаша. Рита кызыбыз ул бәләкәйдән үк музыка өлкәсен ярата, җырны ярата. Менә аның белән күпчелек конкурсларда йөрибез. Сулпылар конкурсында катнаштык, язгы тамчылар конкурсында. Күгебез аяз булсын, болытлар капламасын, арадагы шикләнүләр күңелне табламасын. Бу менә безнең древо жизни, русча әйткәндә. Шушыны эшли башлагач, балалар безнең анда юлдышчыклар бар. Алар дүртәүләр. Алар безнең балалар өчәүгенә иделәр, ул вакытта эшләгәндә. Эшләдек тә балалар күлеп сорыйлар. Әниә, мин аларга аңлаттым да, менә бу юлдышчыклар сез дип. Әниә дүртәү диләр. Чөнки аңлаттык инде озак. Менә без 4-нчене дә көтәбез, сез 4 юлдышчык булачаксыз. Олылар әйтүенсә, элек монда куе урман булган. Эргә тирәһендә бер нисә шишмә сыгып яткан. Шуларның береһен Ак Шишмә дип йөртәләр. Ябай гаилә башлыгы, катыны менән 4 бала тәрбияләгән Венер Фәхретдинов ошо шишмәне тәртипкә килтергә дип ният кыла. Башланган эш, беткән эш. Ниһаять, Ак Шишмә буен кәртәләп, авыл олларын йыеп, тантаналы шартларда асып та ибәрә. Авылда торабыз, город шәһәргә йөрибез, Уфага менә йөреп эшлибез. Иртән чыгып китәбез, кич кайтып җитәбез. Уфада тора алмыйбыз, ниядер инде менә шушында төпләндек, шушында йорт салып чыктык, балалар үстерәбез. Үзенең уңайлы дип уйлыйм инде мине. Минем өчен нык уңайлы бу. Минем өчен тормыш яме балалар. Балалар минем алар һәрберсе күктәге йолдызым, җирдәге чәчкәм, сулар сулышым. Гаилә киләсәктең ышаныслы нигезе. Тутка купмаһын, көзгә ватылмаһын өчен бер-беребезне хаклап, яклап, хөрмәт итеп яшәйбез. Гаиләләребез бердәм имин булһа, кормашыбызның да киләсәге якты буласак ди Рәзилә менән Венер Фәхретдиновтар. Бер 1929 елда безнең авылда беренче колхоз төзелә. Ул колхозга безнең авылдан Муртазиннар, Сабировлар, Нурдәүләтовлар, Курбановлар, Хакимовлар беренче булып оешып кирип китәләр. Инде шушы беренче уңышларын алар күргәч, дәртләнеп бүтән авылдашлар да шушы колхозга оеша кушылалар. Ләкин дәһшәтле сугыш еллары, 1941 елгы сугыш, халыкның яшәүгә, эшләүгә өметен өзә. Бик күп җигәрле ир-атлар китәләр сугышка. Күпләре аларның әйләнеп кайта алмый. Менә алар истәлегенә безнең авылның уртасында обелиск куелган. 9 май, 22 июнь һәм башка вакытларда мәктәп балалары, авыл халкы монда килеп баш ияләр, яуда калганнарны искә алалар, исемлекләрен барлыйлар һәм чәчәкләр салалар. Бу авыл бүтән табигый, бүтән географик яктан бик җайлы урнашкан. Монда халыкка эш күп. Әле бит инде теплицалар гөрләп эшли, бүтән кеше рассада алырга тырыша. Үсентеләр сату буенча, аларны үстерү буенча безнең Идрисовлар
Динил, Зилә гаиләләре билгеле. Аннан соң Мухаммадиев Рәзим һәм Алия, алар умартачылык белән шөгыльләнә, алар укытучылар. Безнең менә КФХ Сабиров дигән егет эшне алып бара. Ул инде тоже хәзер күптән 12 ел шушы эшне алып бара. Ул тоже байтак кына басулар чәчә. Рәзим Мөхәммәдиевте Иске Кормаштың кулибин итеп йөртәләр. Мәктәптә физика укытучысы булып эшләгән уламан өчен үз кулдары менән мини-трактор хуҗалыкта куллануга уңайлы һәм кирәкле техника ию берни тормай. Халык телендә инде бу самодельный мини-трактор дип атала. Кул астында нинди техниканың частьлары бар, шулардан җыела инде. Тәгәрмәчләрен күреп торасыз инде, бу Жигули тәгәрмәчләре. Алда, артта икесе дә тарта торган күчәрләр. Коробкасы да Жигулиныкы. Капотын бит инде мотор булсын дип эшләп куйдым, просто колайдан гына. Бу минем үз гомеремдә азрак олыга төшкәшендә 4-нчесе инде уже. Төрлесеннән эшләдем. Башта КамАЗга ошаган машина иде. Шуннан арасын машинага навет шуннан җир сыра торган трактор эшләгән идем. Печән ташырга, җир сөрергә. Шөгендер үстерәбез, шөгендер арасын эшкәртәбез шуның белән. Кышкысын каратабыз. Алдында менә кирәге булганың. Бик җайлы. Авыл yerендә иң кирәкле көнкүреш техникаһы ел әйләнәһенә эшкә егелә. Ата эшен уландарла дәвам итә. Останың уйлап тапкан техникаһы малтуар кышкырт каравышында еңеләйтә. Авыл җирендә яшәгәч бит инде кышкырт тотабыз, менә бройлерлар асрыйбыз, шул бройлерлар кичәткәнне бик яраталар алар. Менә аларга кичәткәнне турарга бик җайлы. Пычак белән итеп торасы юк. Менә шулай. Кураш тарта торган, тирмәне үзе эшләгән. Монда игенне салып җибәрәбез дә, ул инде он булып килеп чыга. Он булып кырпа булып, аны ошатабыз кышкыртларга. Аннан соң бар, менә шөгендер турый торганмын, соң инде малларга бирәбез шөгендерне турап. Тоже балта белән, пычак белән турыйсы юк. Шушыны кабызып җибәрәбез дә, моннан тыгып җибәрергә. Оска килеп чыга уже туралган шөгендер. Был йортта матурлык тантана итә. Халык шагыйре Әнгәм Атнабаевтың авылдашы Илүсә Басырова билдәле шәхестең "Без был ирде матурларга килдек" дигән алтын һүзләренә тугрылык хаклай. Оста куллы ханымдың йорты күргәзмә залына тиң. Сибир якларында яшәдек, Нижневартовский городында. Анда 35 ел гомеребез узды. 14-нче елны менә шушы Иске Кормаш авылына кайттык, иптәшемнең туган ягына. Шушы авылда хәзер 8 ел яшибез. Авылыбыз зур, матур, кешеләре әйбәт, күршеләребез якын, туганчыллар барысы да. Шигү эшенә мине әнием үрәтте. Миндәр тышлары, койкала шитлекләре шигә торган идек. Хәзер инде менә яңаша шигә башладык. Шушы эшемне, шөгылемне яратып эшлим. Бу эшне эшләр өчен түземлек, сабырлык кирәк. Отлар шигәм, кышлар, кешеләрне шигәм. Өйдә белики генә выставкам кебек менә күршеләребез, авылдашларыбыз шулай килеп карап китәләр, сукланып. Мин бу эшемне үземнең для души эшлим. Кыш көне шушы шигү белән эшләсәм, җәйге көннәрдә инде чәчкәләр үстерәм, кышкыртлар карайым. Һәркемнең үзенең ниндидер яраткан шөгыле булырга тиеш. Иске Кормашта эшлекле халык яшәй. Авыл уртаһында бөтә республикага билдәле кондитер цехы эшләй. Предприятиенең уңган кызлары пряник, һолы печеньеһы һәм мармеладтың төрле төрләрен җитештереп, халкыбызны сифатлы һәм тәмле ризык белән тәэмин итә. Biz eşimizde
2004 елда башладык. Без алдык ул вакытта колхоздан столовый зданиясы иде. Аннан без анда ремонт эшләп башладык. Тәүге елда икмәк пешердек башта, аннан булочкалар пешердек, аннан соң инде кондитерский изделиягә күчтек. Бездә 25 кеше эшли. Хезмәт хакы 30 мең. Бүгенге көндә без эшлибез 22 төрле пряник эшлибез, 16 төрле печенье, овсяной эшлибез. Аннан 6 төрле сдобный печенье ясыйбыз. 2 төрле мармелад чыгарабыз. Цехты ошо авылда туып үскән Светлана менән Камил Шәңгәрәевтәр итәкләй. Елына 720 тонна ризык итештергән предприятиела 30-га якын кеше эшләп, лаеклы эш хакы ала. Үзебездә җитештерелгән көнбагыш мае, шәкәр комы, он, бодай уны, арыш уны, сулы уны. Кеше яратсын, кешенең аласы килсен, тәмле булсын. Аннан без төрле добавкалар салмыйбыз. Безнең бик табигый, натураль продукт бездә. Санкциялар барлыкка килгәч, без сетевой магазиннар күбрәк ала бездән хәзер товарны. Фасованная продукция чыгарабыз. Башкортстанда, Татарияла, Удмуртияла. Әлбәттә, конечно, санкция булу безнең продукциягә яңа юллар ача. Сетелдән китерелми, безнең продукциялар сатыла. Үзебездә чыккан. Тырыштарга эш карышмай, санкциялар да кәртә түгел. Киресенчә, кешеләр үз иребездә итештергән, үстергән ризыкты сатып алуга өстенлек бирү мөмкинлеген асат дип бүлешә, үз фикере белән эш куар. Шуга ла бында яңа линиялар асыла, итештерү куәте арта. Бу әйберләрне мин җыям балаларына күрсәтергә мәктәптән килеп карыйлар әйберләребезне өйдә җыям. Балачага үткән әнәләрен инде килеләр белән менә мисаровкалар булмаган бит инде элек шушы киле белән ярмалар ясаганнар. Ясадык үзем тарылар төядырым. Инәйләр суктылар, паласлар. Иң кадерлесе тирмән, кул тирмәне бар, тамак туйдырган инде әтәйләр, инәйләр, мына килеләр, иң кадерлесе тамак туйдырган бөтенебезне бездә беләбез әтәйләр, инәйләр будай тартып ярма ясап башатканнары. Самавырлар чәй куярга инде шушылай. Безнең бер келәт кебек җиребез бар. Шуны сылап агаттым да мин шунда җыйдым бөтенесен. Карават әйберләре биш стена Борыңғы сұққан паласларны шар-шаулар беш шунда оғартып қойдым да, борыңғы бүтін әйбірім шунда. Мен ойлаймын инде безнең авыл шул хәтле табигаты матур. Елгалары, күлләре, шишмәләре, монда мәдәният йорты гөрләп эшли. Яңа мәктәп бинасы төзелгән 1980 елларда. Балалар бакчасы бар, юллар төзекләндергән. Иске Кормашта Көдөшле елгасы ага бик матур. Анда вакышлар елда төшә, кунак булып китәләр бездә. Үзебезнең ике нык республикага знаменитый шишмәбез бар. Безнең авылыбыз үзенең данлыклы шәхесләренә дә бай. Талантлы кешеләр белән без горурлана алабыз. Мәсәлән, менә данлыклы язучыбыз, башкорт язучысы Әнисә Хамадинова безнең Иске Кормаш авылында туган. Аннан инде читкә китеп Уфада хезмәт салган. Аның безгә китаплары кайтты бүләк булып. Иске Кормаш авылы биләмәһе хакимияте, мәдәният йорты, модульле китапханаһын бер кыек астына алган бинага ишек шакыйбыз. Асын тормыш кайнай бында. Гармонда уйнаучыларыбыз бар. Алар белән төрле мероприятиялар үткәрәбез, бәйрәмнәр үткәрәбез. Район мероприятияларында бик тырышып катнашабыз.
Безнең районда елда Кушнаренко виноградный лоза дигән зур бәйрәм үткәрелә август айында. Без шунда елда катнашабыз. Үзебезнең кулыбыздан килгән менә кружокларда әзерләгән кул эшләребезне алып барабыз. Ул инде тематикасы аның виноград турында. И шул бәйрәмдә без елда беренче урыннарны алабыз. Иске Кырмаш авылы дигәч тә күз алдына тырыш, уңган, эш сөяр халкыбыз күз алдына килә. Чөнки безнең элек-электән авылыбыз миллионер колхоз исемен, большевик исемен йөрткән. Анда безнең иген басулары, малчылык гөрләп эшләп торган. Әлеге вакытта да безнең авылыбыз шул эшне дәвам итә. Чөнки безнең үз эшләрен башлап җибәрүче авылдашларыбыз бар. Кемдер малчылык белән, кемдер игенчелек белән шөгыльләнә. Шулай ук авылыбыз гөрләп тора. Мәктәбебез эшли, балалар бакчасына йөри. Без үзебезнең авылыбызның киләчәген шулай күрәбез, гөрләп эшләп ятабыз. Бик матур биюче кызларыбыз бар, шигырь сөйләүче бик матур кызларыбыз бар. Алар да һәрбер бәйрәмдә дә катнашалар. Укучылар белем һәм хиллек дөньясында кайнап яшәгән өчен бөтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үзенчәлекле музей, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Иске Кырмаш авылының балалар баксаһында ла, мәктәбендә лә, хатта яйгы каникул вакытында ял итү лагерында илке халкы йөрү бөтенләй мөмкин булмаган күренеш. Иске Кырмаш урта мәктәбендә бүгенге көндә инде безнең 157 укучы белем ала. Алар инде безнең 10 авылдан килеп, 3 автобус дәрес вакытына китереп җиткерәләр. Укучылар белән 17 укытучы эшли, алар барысы да югары белемлеләр. Спорт өлешенә килгәндә район күләмендә бөтен узган спорт ярышларында да без актив катнашабыз, тик призлы урыннарны яулыйбыз. Әлеге көндә менә безнең мәктәп янында ял лагере оештырылган. Анда инде безнең 45 бала ял итә. Алар белән 8 тәрбияче эшли. Балалар бик теләп йөриләр, чөнки ялыбыз бик мавыктыргыч һәм инде бик кызык итеп оештырылган. Киләсе уку елында инде без мәктәбездә үсеш ноктасы булыр дип өмет итәбез. Тарихи урында 3 ел дәвамында төзелгәндән һуң Иске Кырмаш авылында мәсҗид үз ишекләрен аса. Иман йорты калкып сыгуга авыл халкы тоз өлеш индерә. Халык мәсҗидкә йөри, йома намазында, дини байрамдарда ихлас катнаша икән, был кешеләрнең иманга кайтуы билдәһе. 2018 елны шу мәчет барга килде безнең, төзелде. Бу мәчетне төзүдә барлык авыл халкы диярлек катнаштылар, теләп катнаштылар. Җомга намазлары үтә. Җәмәгатебез бар, Аллага шөкер. Җыелган һәм шушы җәмәгатебез даими рәвештә үзләренең белемнәрен, гыйлемнәрен арттырып торалар. Төп бәйрәмнәр булып тора Ураза гайте. Балаларга исемнәр кушыла. Авылдан да киләләр, никахлар уздырабыз. Иске Кырмаштың бөтә социаль учрежденияларында җитәкче булып ошо авылда туып үткән яшьтәр эшләй. Димәк, янтиягендә төпләнеп, гаилә корып, балалар үстереп, уның киләсәгенә битараф булмаган, туган авылдарын артабанда күтәреп, авылдаштары матур һәм уңайлы яшәһен өчен шартлар тудырга һәләтле һәм дәртле яшьтәр бар икән, авылдың киләсәге һич шикһез булачак. Юкка мени, яшьтәр барда, авылда яшәясәк ди халык. Бигрәк матур бит, мин яратам Кырмаш авылын. Шуның өчен яшьләргә шушында калсыннар, үзләренең эшләрен ачсыннар, матур итеп яшәсеннәр. Шул минем теләк. Бу авылда бер бушыртта юк. Монда без даже яшьләр сораганда җир җиткерә алмыйбыз. Һәм без инде үзебезнең тирә-яктагы басуларны хәзер шушы йорт салу категориясенә күчереп яшьләргә йорт бирергә торабыз. Без авылыбызның патриоты булдык. Һәм булып калабыз да. Һәр вакыт матур башлангычларны күтәреп алабыз. Безнең дәвамчыларыбыз да шундый булса иде дигән теләктә калам мин. Балалар, яшьләр авылдан китмәсәгез иде. Чөнки монда авылда да бик кулай эш табып була. Монда үз-үзеңне күрсәтеп була.
Авылда бик бай тормыш белән, мул тормыш белән яшәүче үрнәкле гаиләләребез бар бит. Менә шуларга карап, үзеңнең тормышыңны төзеп була.